Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Бүген без сезнең игътибарга күренекле язучыбыз Әмирхан Еникинең Курай дип исемләнгән хикәясен тәкъдим итәбез. Айрат Арслан укый. Күптән түгел дустым Сагыйт Алиш миңа Курай турында шушы легенданы сөйләде. Бик борын заманда безнең җирләрдәге бер хан үсмер малайларны берәм-берәм чакыртып, шулардан чәчен кырдыра торган булган. Әмма чәч кырган малайларның берсен дә хан кире кайтарып җибәрмәгән. Һәр кайсын шунда ук үтертә икән. Шулай итеп, ханның чәчен кырган күп кенә малайлар һәлак булганнар. Ни өчен хан аларны үтерткән? Моның сәбәбен берәү дә белмәгән. Менә көннәрдән бер көнне бер ялгыз хатынның бердән-бер малайына да чират җиткән. Хан чәчен кырдырырга аны да чакырткан. Малай хан сараена китәр алдыннан әнисе аңа төши икмәк пешереп биргән. Мә, улым, тамагың ачкач утырып ашарсың дигән. Малай төши икмәкне кыстырып сарайга киткән. Хан янына барып кергән һәм күп сөйләшеп тормастан ханның башын бик әйбәт юешләп, үткен пәке белән чәчен кыркып төшергән. Менә шул чакта ул гаҗәеп бер нәрсә күргән. Ханның башында имән бармак чаклы мөгезе бар имеш. Хан да шүрәле сыман мөгезле имеш. Малай эшен бетергәч, хан аңа әйткән: "Син инде минем мөгезне күрдең, ханның мөгезе бар икән дип сөйләп йөрерсең. Шуңа күрә мин сине үтертәм" дигән. "Ярый" дигән малай, бер дә каушап тормыйча, "Тик син миңа шушы икмәгемне генә ашап алырга рөхсәт ит" дигән. Хан рөхсәт иткән. Малай төши икмәген ипләп кенә ашарга тотынган. Ул ашыкмыйча, авызын чәпелдәткәләп, бик тә тәмле итеп ашый икән. Хан да моның ашаганын карап тора торгач, кызыгып киткән. "Икмәгең бик тәмле күренә, кая миңа да әзрәк сындырып бир әле" дигән. Малай чамалап кына сындырып биргән. Хан ашый башлаган һәм исе китеп малайдан: "Нигә бу икмәк шул хәтле тәмле" дип сораган. Малай: "Әнием аны үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул" дип җавап биргән. Моны ишеткәч, хан шактый аптырап калган. "Алайса, без синең белән бер ананың сөтен капкан булып чыктык. Без хәзер бер туганнар булабыз бит" дигән. Малай дәшмәгән. Хан уйланып: "Бер туганны үтерергә ярамый бит әле. Менә хикмәт нәрсәдә" ди икән. "Ләкин үтертмичә дә булмый. Чөнки син минем мөгезне күрдең, халыкка сөйләп йөрерсең. Инде нишләтергә сине?" Малай бу юлы да дәшмәгән. Һаман тәмләп кенә төши икмәген ашый биргән. Шуннан соң хан бераз икеләнеп торгач малайга әйткән: "Ярар, мин сине үтертмим" дигән. "Ләкин бер шартым бар. Кырда Кура дигән бер көпшә үсә. Син аның кипкәнен чокыр башыннан табарсың. Менә шул көпшәне кисеп ал да, минем мөгез турында сөйлисең килгән саен, шуңа гына өрә торган бул. Аңладыңмы? Мөгез турында ләм-мим. Телең кычыта башлады исә, көпшәне генә сызгыртырга тотын. Килештекме?" Малай ярый риза дигән. Шуннан хан аны өенә кайтарып җибәргән. Малайның вакыт-вакыт мөгез турында бик сөйлисе килеп китсә дә, вәгъдәсен бозмаган.
сөйлесе килгән сайын әлеге шул кырдан кисеп алган көпшәсен гу үрергә тотына икән. Тора бара ул көпшәнең түбән очына тишекләр дә ясаган. Тишекләргә баскалап, көпшәдән нечкә калын тавышлар да чыгара башлаган. Шулай итеп, малай төрле көйләр уйнарга өйрәнеп киткән. Хәзер инде ул ханның мөгезен сөйлесе килгәндә генә түгел, телдән әйтә алмаган берәр уе, хәсрәте бар чакта да көпшәсен алып уйный икән. Искиткеч, моңлы, матур уйнаган ул. Кешеләр аны таң калып тыңлаганнар. Кеше теле әйтеп бирүдән гаҗиз хисләрне кузгатучы Курай дигән гаҗәеп нәрсә әнә шулай туган имеш. Бу легенданы яңарак ишетсәм дә, Курайның үзен миңа бик яшьли күрергә һәм тыңларга туры килде. Безнең дәүләкәнгә терәлеп кенә торган яңа көрмәнтәйдә Курай уйнаучы бер карт бар иде. Менә шул картны хәтерлим әле мин. Тик минем балалык хәтеремдә аның Курайыннан бигрәк башка ягы ачык сакланган. Хикмәт шунда: Тимербай карт Курайчы гына түгел, балыкчы да иде. Һәм без, дәүләкән малайлары, Дим тугайына барган чакта Тимербай картның шундагы күлләрдә тар гына бүрәнә кайыкка утырып, сыңар ишкәге белән камышларны йыра-йыра нәрәтә куеп йөргәнен гел күрә торган идек. Соңыннан Тимербай карт нәрәтәгә кергән бик шәп табан һәм кара балыкларны иске кәрзингә тутырып, өстен яшел үлән белән каплап, дәүләкән урамында штан балакларында төшермәгән килеш сатып йөри иде. Аннар инде үсә төшкәч, мин аның Курайда уйнавында хәтерли башладым. Әйбәт, уста уйный идеме ул, мин әле белмидем. Әмма 3-4 тишегеннән башка бер нәрсәсе дә булмаган, иче куыш, җип-җиңел, кибеп беткән көпшәдән шундый гаҗәеп узын көйләр чыгара алуына хайран кала торган идем. Бер мөгъҗиза булып тоела иде ул миңа. Һәм мин кем үрсә дә Курайдан шулай моң чыгара алам икән дип баш вата идем. Билгеле инде, минем Курай дигән шул җип-җиңел көпшәне тотып, өреп карыйсым да килә иде. Ләкин Тимербай карт Курайын юри генә карар өчен генә дә һич кемгә тоттырмый иде. Уйнап беткәч, ул Курайның башын ни өчендер ялаштырып ала да, аннары күлмәк изүеннән каядыр эчкә үк тыгып куя. Бу да мине бик гаҗәпләндерә иде. Әмма минем Курай белән чынлап торып сихерләнүем тагы да үсә төшкәч, 13-14 яшьлек чагымда булды. Беләсез, бу шундый вакыт инде. Күңел кыллары үзеннән үзе тибрәнеп, йөрәктә җыр моң туарга гына тора.
Хыялның да бик җилкенгән, изләнгән, ошынган чагы. Нәкъ менә шушы чакларда миңа Курайны еш кына ишетергә дә туры килде. Безнең күршедә генә Миңнегәрәй исемле башкорт тора иде. Аның 2 аты бар. Шул атларын тәңкәле камыт эшлияләр белән читән тарантаска җигеп, поезд килүгә Дәүләкән станциясына чыга һәм поезддан төшкән кымызчыларны утыртып, Дим буе авылларына илтеп куя торган иде. Бу аның төп кәсебе. Атларын һәр вакыт таза, көр тота. Күз җитеп, беренче кар төшкәч, шул атларының берәрсен иярләп, төлке, бүре сугарга да чыга иде. Шуның өчен генә ул 2 бурзайда асырый иде. Кыскасы, бик егет кеше иде безнең күрше Миңнегәрәй агай. Менә шул Миңнегәрәй агайга базар көннәрендә Дим буеның берничә мулласы, әйтик, Шәрип авылыннан Котлыяр мулла, Казангылдан Исхак мулла, Япардан Сафван мулла гел килә торганнар иде. Бу 3 мулла бик дуслар иде ахырсы, чөнки кайчан карама алар һәр вакыт бергә булалар иде. Аларның базарда бер нинди сату алу эшләре юк. Иртәнге якта чыгып, базарны бер әйләнәләр дә, үзләре кебек тагын берничә мулланы яки бай башкортны ияртеп кайталар һәм Миңнегәрәй агайның түрсәксендә көне буе диярлек ашап ичеп, Курай тарытып, җырлашып утыралар. 2 ихата арасында тәбәнәк читән генә, күрше өйнең тәрәзәләре киңенчә ачык, шунлыктан барысы да, сәкедәге чирек-чирек кымызлары да, табак тулы итләре дә һәм кунаклар үзләре дә ап-ачык күренеп тора. Гомумән, башкорт муллалары ашап ичеп утыруларын берәүдән дә яшермиләр иде. Исерә калсалар да гаип итүче юк. Мулла да кеше. Менә шул ачык тәрәзәләрдән бер вакыт абзыкаем Курай белән җыр агыла башлый. Һәм мин шуны ишетүгә барган җиремнән капкынга эләккәндәй шып тукталып кала идем. Һич ышкына алмый идем мин ул татлы әсирлектән. Bütün дөньямны онытып, ләззәтеннән, сызландыруыннан җыларга җитешеп тыңлыйм да тыңлыйм. Күз алдымда үзенең якты киңлекләре, тын түбәләре, ак тирмәләре, утлауда йөргән җылкылары белән кылганлы дала әкрен генә җәйлә дә җәйлә. Бик биектә бөркет салмак кына yüзә. Еракта ялгыз җайдак шәүләсе күренеп кала. Әллә кайда гына әрлән сызгыруы ишетелгән кебек була. Һәм иң гаҗәбе, шул далада ак тастарлы җиңгәнең муенына крук салган бияне савып утырганын бик ачык итеп күрә торган идем. Бу шул хәтле ачык, җанлы булып күз алдына килә. Мин хәтта җиңгәнең 2 тез арасына янтайтыбрак кыстырган агач чиләген дә, шул чиләккә биянең 2 имчәгеннән алмаш-тилмәш бәреп төшкән нечкә генә сөтне дә күргәндәй була идем. Әнә шулай әллә кайларга алып китә. Хыялый итә иде мине бу башкорт Курае, башкорт җыры.
Курайшыны берничә мәртәбәләр күрсәм дә, мин аның кайсы авылдан, кем икәнен белә алмадым. Аны шул муллалар үзләре базардан ияртеп кайталар иде. Аз гына кылый, аз гына шадыра, озын буйлы бу агай, минемчә, бик шәп курайшы булгандыр. Бик дәртләнеп, бик рәхәтләнеп, ничектер җиңел итеп, гүя уйнап кына тарта иде ул үзенең курайын. Аның сирәк кенә төкле ирене курайын китереп тирәмәс борын ук үзеннән-үзек селкенә башлый иде инде. Әмма шул ук вакытта ул курайыннан гаҗәп саф, гаҗәп иркен тавышлар чыгара белә, һәм шуны искиткеч озын итеп, бормаландырып суза да ала иде. Кыскасы, тәмам җилеккә үтәрлек итеп уйный иде агайыбыз. Курайга кушылып, һәр вакыт Котлыяр мулла җырлый торган иде. Һичшиксез, курайчыга тиң җырчы иде ул. Авызын ачар-ачмас, иреннәре арасыннан гына бер суза башласа, тавышы киң далага да сыймас кебек. Шуның өстенә гаҗәеп моңлы, матур җырлый иде бу мулла. Мин аны яхшы беләм, бездә дә аның булганы бар иде. Озын кара кәзәки кигән, мәһабәт таза гәүдәле, йылтырап торган, кызгылт шома битле, сирәк кенә кара сакаллы бер кеше иде ул. Базардан базарга, кунактан кунакка, гел бал, кымыз ичеп тә, кызык сөйләп, җыр җырлап йөргән бу кешенең мулла булуына шануы да читен иде. Елына 2 килә торган гаиттән башка ул үзенең мәчетенә йөрде микән? Һәр хәлдә мин аның чалма кигән чагын күрмәдем. Озын сүзнең кыскасы, күрше Миңнегәрәй агай өенә җыелып, сәрхуш булып утыручы муллаларның җыр курайларын миңа 1-2 җәй буена еш кына ишеткәләргә туры килде. Нәкъ менә шул чакта башкортның тиңсез бай, гүзәл, сихри җыр моңнары минем кайрыланып өлгермәгән күңлемә гомерлеккә диярлек сеңеп калды да булса кирәк. Аннар озак та үтми мин шактый яшь башымны алып, туган үскән уядан, якты дин буйларыннан ерак калага чыгып киттем. Ә бер 3-4 елдан соң теге муллалар да кайсы кая таралып, югалып беттеләр шикелле. Шактый күп еллар узгач, мин үзебезнең радиокомитетта
Фронттан кайтып шунда эшли башлаган чагым, тагын бер курайчы белән таныштым. Бу инде татар курайчысы иде. Шуның өстенә радиода уйнаштыра. Димәк, аны күпмедер дәрәҗәдә профессиональ курайчы дияргә дә була. Ләкин якынрак танышкач, мин аның кайчандыр хуҗалык эшләрендә эшләп йөргәнен, тик соңгы вакытларда гына курайчы булып танылып киткәнен белдем. Әлбәттә, музыкага бик сәләтле кеше иде ул. Кулына ни тотса, шуны уйный ала. Курайга да яшьтән үк өйрәнгән. Әмма булар берсе дә аның өчен төп кәсеп була алмаган. Инде аны радиога чакырып уйната башлаганнар икән. Моның сәбәбе бик ачык. Шәһәрдә ул бердән-бер курайчы. Исманың Исмагыйль иде. Исмагыйль абзый дип эндәшә идек без аңа. Җинак, җиңел гәүдәле, җирән сакаллы, зур коңгырт күзле бу чибәр абзый телгә дә бик җыр иде. Гел уен көлке сөйләргә ярата торган иде. Шуңадыр инде ул безнең радиокомитетка йөрүче күп кенә артистлар, җырчылар, композиторлар белән дә якыннан аралашып, ничектер җиңел генә дуслашып өлгергән иде. Мин үзем дә Исмагыйль абзыйны ярата идем. Алюмин курайында рәхәтләнеп тыңлый идем. Ләкин ни өчендер шул чакта еш кына нигә бу абзый табигый курайда уйнамый икән дип ихтыярсыздан уйлана да идем. Белмим, яшьтән үк тыңлап өйрәнгәнгә күрәме, миңа ясалма курайга караганда кырда үскән табигый курай якынрак та, тамсыграк та иде. Дөресен генә әйткәндә, күптән инде мине бер нәрсә гаҗәпләндерә. Ни өчен табигый курай бездә юк? Ни өчен ул, әйтик, башкортларда сакланган да бездә сакланмаган? Бик сирәк кенә очраган безнең курайчылар я тимер, я җиз курайда уйныйлар. Бәлки кеше кулы белән ясалган бу курайлар теге ялан курайына караганда әйбәтрәктер. Курай сәнгатендә үзенә күрә бер алга китештер. Ихтимал, шуның өчен дә ясалма курай табигый курайны гамәлдән кысып чыгаргандыр. Бу хакта мин Исмагыйль абзыйның үзеннән дә сораган идем. Аның әйтүенә караганда, табигый курай билгеле безнең татарларда да булган. Хәзер дә әле кайбер җирләрдә, мәсәлән, Ык буенда ялан курайында уйнаучылар очрый. Ләкин татар халкы кырда үскән курай белән генә чикләнмичә, шуның төсле итеп тимердән, җиздән дә ясарга өйрәнгән. Шуннан соң мин бер сөйләшүдә Исмагыйль абзыйдан туп-туры сорадым. Ни өчен сез ялан курайында уйнамыйсыз? Моңа каршы ул көрсенә биреп,
Әмирхан туган, ойнамас идем мин. Ләкин юк бит ул, ялан курайы юк диде. Сез дөресен генә әйтегез әле, ялан курайын үзегез яратасызмы? Яратмыйчы, әлбәттә яратам. Алайса табарга кирәк аны. Кайдан? Акчага сатылмый, арчада үсми ул. Аның өчен Урал тауларына барыргамы? Бик кирәксә, барасың да аны. Мин әзер ди, Исмәгыйль абзый шунда ук сүзне уенга бурып. Айда, командировочный яздыр, иртәгә үк китәм. Курай сиңа кирәк бит. Нишләп миңа? Халыкка кирәк ул. Халыкка кирәкне табу сезнең эш. Чын, комитет алдында мәсьәләне күтәр. Курай җыеп кайтыр өчен Уралга экспедиция җибәрик дигән. Безнең сөйләшү әнә шулай ярым уен көлкегә әйләнеп бетә торган иде. Әлбәттә, миңа тансык Курай турында бүтән уйлаучы да юк. Аннары Исмәгыйль абзыйның алюмин курайлары бар чагында башкасын кирәк дип белүче дә юк иде. Ул шулай кысыр хыял булып калганда булыр иде. Ләкин бер җәйне минем үземә Оренбург өлкәсенә Куандык дигән җиргә кайтырга туры килде. Юлга чыгар алдыннан мин бу сәфәремне Исмәгыйль абзыйга да әйттем. Абзый кызыксынып, Куандык нинди җир, кайда ул дип сорады. Сакмар буенда дидем мин. Сакмар буенда. Бик тәямле якларга китәсең икән туган, диде ул, сөенеп һәм әз генә көндәшкәндәй дә булып. Аннары нидер исенә төшкәндәй ачылып истәде. Карале, син шуннан миңа әлеге үзең мактаган ялан курайын табып кайтмассыңмы? Сакмар буенда үсәргә тиеш ул. Аның бу үтенече миңа да шап куйды. Ярар абзый, эзләп карармын дидем мин ихлас кына. Зинһар туган, син үзең кырда үскән курайны танысыңдыр бит. Танымасам, мин аны шундагы агайлардан эзләтермен. Бигрәк тә яхшы. Тик син берничәне табарга куш инде. Түләргә туры килсә, алып кайткач исәпләшербез. Анысы өчен борчылмагыз, Исмәгыйль абзый, дидем мин сүзне шуның белән үзеп. Куандык. Кайдан бу шигъри матур исем? Минем сугышка чаклы да бу тирәләрдә булганым бар иде. Беренче күргәч, үзем дә куануга охшаш хис кичергән идем. Табигатьнең гаҗәеп бай, матур җирендә утыра ул Куандык. Кайсы ягына карама, ям-яшел йомры түбәле биек-биек таулар. Шул таулар арасыннан бурмаланып, көмештәй ак чиста Сакмар агып килә. Таулар чигенгән җирләрдә билдән дә югары куе үлән үскән тип-тигез тугай җәелеп китә. Таулар китереп кыскан урыннарда текә кыялар бөтерелеп аккан Сакмар өстендә таш стенадай басып торалар. Билгеле инде бу гүзәллекне, бу байлыкны беренче килеп күргән кешеләрнең чынлап куанулары да һәм ак тирмәләрен корып утырган шушы урынга Куандык дип исем бирүләре дә бик табигый, бик аңлашылса кирәк. Шигъри исем үзүк шуны әйтеп тора.
Кунакка мин кыз туганнарыма кунак булып кайткан идем. Аларда хәзер ир заты юк. Икесенең ире һәм бердән-бер энеләре сугышта һәлак булдылар. Шуңа күрә мин фронттан исән имин кайткан ага тиешле кешеләре алар өчен бик кадерле кунак идем. Малай чактан ук калган бер кумарлыгым бар. Кайда гына берәр биеклек күрмим. Шуңа үрмәләп булса да менәргә тырыша идем. Менә куандык әйләнәсендәге тауларга да мин тырыша мендем ниһаят. Тау биекме, син менәмсең, мен менә алсаң тауга мен, күр дөньяны син, күр бу дөньяның ямен. Әйе, дөньяның хайран ямнәре, хайран киңлекләре ачыла икән бу таулардан. Әкрен генә җир уйнаган биек түбәдән мин үземчә чамалап, әле Орск, әле Җиләйир якларына озак кына карап тора идем. Аннары төш түбән, йөр син түбәндә, күр чәчәкләр, чишмәләр, күр игеннәр, күр җимешләр, хәсрәтеңне бер китәр. Әйе, Сакмар буена төшкәч, хәсрәт уйлар чынлап та каядыр агада китә. Назлы шаян кызлар кебек бит ул, җыр булып аккан Сакмар. Бер карасаң, чуер ташлар өстеннән ак тәпиләрен елтыратып көлә-көлә йөгерә. Икенче карасаң, озын тулымнарын сүткән шикелле зәңгәрләнеп, уйчанланып, тын гына агып ята. Ничен суга сузыласың, тал чыбыккай интегеп, ялварасың, борыласың, тилмерәсең, үзеләсең, аккан суга күз тегеп. Әнә шулай иске шигырь үзекләрен искә төшереп, мин куандык әйләнәсендә күп йөрдем. Әлбәттә, Исмәгыйль абзыйның Курай табып кайтырга кушкан үтенечен дә хәтеремдән чыгармый идем. Киресенчә, күңелгә килгән җыр, шигырьләр Курайны гел искә төшереп кенә тора иде. Әмма мин үзем Сакмар тугаенда да, тау битләрендә дә күпме каранып йөрсәм дә аны очрата алмадым. Әллә юк, әллә эзли белмим. Ахырсы танып та җиткерми торганмындыр. Илләмәгәр бүтән нәрсә күкрәп үскән бу җылы якты җирләрдә Курай булырга тиеш бит. Булмыйча мөмкин түгел. Ахырда бу эшне башта уйлаганча бер агайдан үтенергә туры килде. Кешесе дә табылды. Базар көн сайын Сакмар үрендәге бер авылдан килеп, минем кыз туганнарда атын тугарып торучы Хаҗи Әхмәт исемле бер агай иде ул. Үзе урман каравылчысы икән. Менә бер килүендә мин шул агайдан базар чәен, изүен чишеп, клиндер манып ишеп утырган чагында ипләп кенә сорадым. Әйт әле, Хаҗи Әхмәт агай, сездә Курай бармы? Курай? Нинди Курай, диде ул, аңлап бетермичә. Соң уйный торган Курай. Бар бугай бер-ике кеше дә уйнаштыралар. Менә миңа да кирәк иде шул Курай. Тарта беләсеңмени, диде ул, елмаеп кына. Үзем өчен түгел, бездә бер Курайчы бар, шул кушкан иде. Табып китермәссеңме? Буш итмәм. Курайны бит аны туган сатар өчен ясамыйлар.
миңа ясаганы кирәкми, кырда үскәне булса ярый. Үсәме ул сездә? Үсә, күп үсә. Бер кулач кыркып китерергә була, диде ул, кәефле генә елмаеп. Аның былай җиңел генә итеп ташлауы мине бераз пошындырып та куйды. Кулачы белән кыркып китергән курай ни төслерәк булыр икән? Эшкә ярый торганмы, түгелме? Син, Хаҗи Әхмәт агай, дидем мин, шигемне сиздермәскә тырышып, курайның уйнарга ярый торганын гына табып китер инде. Кычаклап кирәкми, берничә булса шул җитәр. Сине өйрәтәсе юк, үзең дә беләсеңдер. Ярар, синең өчен чагылда үскәнен генә табып китерермен, диде Хаҗи Әхмәт агай. Пинжак чабуы белән шабыр тир битен сөртә. Аннары сыңар кулы белән генә ягын сыпырып куйды. Аллаһу әкбәр. Әлбәттә, белә ул. Белмиме соң? Чагылда үскәнен ди бит. Ягъни кояшка каршы тау битендә үскән курай була инде ул. Атна арасында бер көнне Сакмардан су кирип кайтсам, инең тышкы бусагасында әлсирәп бер карчык утыра. Ирактан килгәнгә охшый, җирдә таягы да ята, үзе янып киеп, тәмам бакыр төсенә кергән. Көннәре дә бу арада бик эссе тора, пеше бүләрлек. Мин ихтыярсыздан, кем бу әби, ни өчен мондый чакта йөри, сәилче микән әллә дип тә уйлап куйдым. Шул чакта кар базыннан салкын катык күтәреп, минем кеше сиңел Хәммәюн килеп чыкты. Мин аңа таба атлап, әкрен генә, бу әби кем була, дип сорадым. Хаҗи Әхмәт агайның әсәе Миңзифа әби, диде Хәммәюн. Шулаймыни, дидем мин аптырап. Аннары карчык янына барып исәнләштем. Исәнме, әби? Саумы, улым, диде әби, ачык кына. Кем белән килдегез? Үзем генә. Әллә җәяү? Җәяү шул, диде әби, елмайырга тырышып. Мин гаҗәпләнеп торган арада Хәммәюн әйтеп куйды. Әнә ул сиңа курайлар китергән. Курайлар китергән? Шушындый эсседә 15 чакрым җирдән җәяүләп. Бер мизгел ни әйтергә дә белмичә торгач, мин ниһаять, "Эх, әбекәем", дидем ачынып. "Нигә булай азапланып йөрисең? Ашыгыч нәрсә түгел бит ул. Хаҗи Әхмәт агай үзе дә базар көнне китергән булыр иде." Улым килә алмый. Печәнгә төштеләр. Шулаймыни? Җайсызрак килеп чыккан икән. Сезгә каршы кешегә бу исседә йөрүләре бик авырдыр бит. Әби бер дә исе китмичә генә, "Хей, йөрүмени бу", диде. "Көн өстенә килеп китәбез без куандыкка. Әле иңдә йөк тә була. Буш кул белән килүнең бер азабы да юк. Менә әзрәк кенә хәл алам да кире китәм." "Кире? Юк инде, әбекәем, бүген мин сезне җибәрмим. Хәзер менә чәй эчәрбез, аннары аш та өлгерер." "Юк, булмый. Миңа эчәргә ярамый әле", диде карчык, кипкән иреннәрен ялап. "Нишләп?" "Мин ураза." "Ураза? Әйе, Алла кабул итсен." Тагын шул гына җитмәгән иде. "Эх, әби, булай да илеп киптергән кебек булгансың бит", дидем мин ишемнән генә, ләкин үзенә әйтеп тормадым, чөнки әйтүдән мәгънә юк, һәм килешмәс тә иде ул. Кешенең гомере буе тоткан уразасын бузып буламы соң? Минем каршы китергән курайларны тизрәк күрәсем килде. Аның артындарак чүпрәккә төрелгән озын бер нәрсә стенага сөялеп тора иде. Шуңа ымлап сорадым. "Шулмы инде сез китергән курайлар?" "Әйе", диде карчык, һәм борылып озын түргәкне алды. "Мә, үзең сүтеп кара." Мин чүгәләп,
Başından beyləgən baularını şiştim də, çöpрәкне süттüm. Менә сиңа курайлар. Дөресрәге, курай булачак куралар. Җидәү икән үзләре, кайсы озын, кайсы кыскарак. Хаҗи Әхмәт агай, нәрсә әйтте соң дип сорадым мин карчыктан. Ул билгеле минем тел төбемне аңламады. Нәрсә әйтсен? Куралар әйбәт диде, үзе дә ике көн эзләп йөрде. Рәхмәт инде аңа, бик рәхмәт. Тик әби, мин буларның бәясен белмим бит әле. Күпме тора икән үзләре? Хода белсен дип кенә куйды карчык. Ул һаман да әле сүзнең нәрсә турында баруын аңлап бетерми иде ахрысы. Шуннан соң мин турып кесәмнән 30 сумлык чыгарып суздым. Аз булмасмы, әби? Карчык сискәнгәндәй кинәт миңа ике кулын селтәде. Куй, кирәкми. Ничек инде кирәкми? Бушка гына булмый бит. Кирәкми диде карчык кат-кат башын кулын селкеп. Кырда үскән курашын кеше акча аламыни? Шамаганны. Курашын булмаса, хезмәтегез өчен алырга тиешсез. Хаҗи Әхмәт агай вакытын әрәм итеп эзләп йөргән, сез менә җәяүләп китерә килгәнсез. Шуның өчен түлим мин, алыгыз. Юк, алмыйм диде карчык кырт кисеп. Хаҗи Әхмәт агайның вак кына балалары күп булуын ишетеп белә идем. Шуннан күңелгә бер әйбәт уй килде. Әлеге карчык баш тарткан акчаны һәммәюнгә биреп, шул балаларга тәмле-түмледән ни дә булса, карчыкның үзенә чәй шикәр алып, шуларның һәммәсен киткән чагында гына кулына туттырырга куштым. Күчтәнәштән инде әбиебез баш тартмас шаят. Кояш байыгач, әби туз тәмләп кенә авыз ачты, безнең белән утырып аш ашады, аннары бик күп итеп чәй içте. Икенче көнне таң беленгәч үк турып, яңадан уразага керер өчен сәхәрен ашап, Сакмар үрендәге авылына кайтып киткән иде инде ул. Санаулы көннәр тиз үтте. Минем дә китәр вакыт җитте. Өйгә кайткач, Исмәгыйль абзыйны чакырып алып, тантаналы рәвештә дигәндәй, кураларны футләрен белән аңа тапшырдым. Абзый үзе кушып җибәрсә дә, шанып көтмәгән икән. Күргәч бик куанды. Валлаһи газим, чын куралар бит булар. Башкорт менә шулардан курай ясап тарта да инде, диде ул, һәр кайсын бик җентекләп карый. Хәзер Исмәгыйль абзый, син тартканны иштәсе калды безгә, дидем мин. Ул әзрәк уйланып торды да, ни өчендер башын кагып куйды. Белмим шул. Шактый гаҗәп тоелды миңа аның бу уйчан сәер җавабы. Ничек юрарга моны дип торган арада, ул кинәт кенә сорап куйды. Күпме түләргә үзләренә? Тагын каһәр суккан акча мәсьәләсе. Теге әби шикелле кырт кисеп кенә, юк, бер тиен дә кирәкми дип әйтмәкче булган идем дә, кинәт Исмәгыйль абзыйны бераз шаяртасым килеп китте. Авыр гына сулаган булып, кыйбатка төште бу куралар, Исмәгыйль абзый. Һәр кайсы 30 сум тора, дидем. Ләкин Исмәгыйль абзыйның моңа бер дә исе китмәде. Булыр, Сакмар кадәр җирдән кайткан ишалар. Нәрсә, хәзер үк түләргәме? Мин ирексездән көлеп җибәрдем. Һәм теге әбинең бу кураларны иң эссе көндә ураза килеш 15 чакрым җирдән җәяү китерә килеп тә бер тиен акча алмавын сөйләп бирдем. Кичкенә бу вакыйга Исмәгыйль абзыйга шактый нык тәэсир итте булса кирәк. Ул сүз таба алмагандай бераз дәшми торды. Аннары башын кагып, "Кара син, изге бәндәләр дә бар икән", дип куйды.
Шуннан соң кураларны дөньяның иң кадерле бер нәрсәсе шикелле култык астына сак кына кыстырып, кат-кат рәхмәтен әйтеп китеп барды. Әмма ни кызганыч, Исмәгыйль абзыйның ялан курайында уйнаганын миңа ишетергә туры килмәде. Белмим шул дигән иде ул. Курайларны миннән алып киткән чагында. Нидер сизенгән шикелле әйткән икән абзый кеше. Башта аның өен, урыны яңа төзелешкә кирәк булгач, шәһәрдән шактый еракка, каядыр Чыңгыз тирәсенә күчерделәр. Исмәгыйль абзый шуның мәшәкатенә кирип батты ахырсы, бөтенләй күзгә күренми башлады. Аннары күпмедер вакыттан соң үзе дә каты авырып, көтмәгәндә генә үлеп киткән. Мин аның үлемен хәтта ишетми дә калдым. Кем әйтмешли, дөнья бу. Ләкин соңыннан инде Исмәгыйль абзыйны искә төшергән чакта теге курайларны ул нишләтте икән дип уйлап куйгалы идем. Бары күптән түгел генә ишетеп белдем. Исмәгыйль абзыйдан калган барлык курайлар да Тел әдәбият институтының музыка кабинетында саклана икән. Юрий кызыксынып барып карадым. Моннан күп еллар элек Хаҗи Әхмәт агай Сакмар буеның тау битләреннән кыркып алган, әнисе Миңзифа карчык җәяүләп куандыкка китерә килгән, мин исә махсус футларга салып алып кайткан курайлар кабинет шүрлегендә иске газеталарга төрелгән килеш яталар. Сүтеп карагач, мин аларны таныдым. Исмәгыйль абзый һәр кайсына өстән 4, астан 1 тишек ясаган, нәкъ башкорт курае төсле итеп. Кулыңа ал да сыздырып, сузып җибәр. Әмма алар өнсезләр. Сыздырып, сузып җибәрердәй кешесе юк. Әкияттәге теге малай кебек кешесен кайдан табарга? Сез Татарстанның халык язучысы Әмирхан Енекинең «Курай» дигән әсәрен тыңладыгыз. Аны Айрат Арыслан укыды. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.